Исәннәрмесез, адымнарны башлыйбыз. Студияда Айзат Шаймарданов һәм бүген безнең программада. Уңыш шумулдан тиганы кирәксенүче юк. Заводлар кабул итеп өлгерә алмый. Ни өчен Россиядә шикәр чигендерү үстерү мәйданнарын киметергә кушканнар? Без хәзер 5 мәртәбә чигендерүнең күләмен күбрәк җитештерәбез. Республикада тиздән кабат референдум үзара салым буенча 1 сумга 4 сум өстәү нәрсә бирә. 6 еллык программаның нәтиҗәләре. Хәзер менә шушы программа кергәннән соң һәрбер урамыбызга су турбалар яңаларны сузалар. Татарстанда 8 кешенең йөрәген алыштырганнар. Алар бүген ничек яши? Донорларны кайлардан табалар? 4 секундны тәмләү операция садылар. Уянып киттем, медсестра тора каршымда. Мин нәрсә җыкладымны соңмайтым. Чемпионлыкка күтәреләләр, иҗат белән шөгыльләнәләр. Республикада күз авырулары буенча 6000-гә якын кеше инвалид санала. Алардан ничек тормыш матурлыгын күргә өйрәнергә? Авыр чакларда да, шатлыклы вакытларда да, һәр вакытта да җыр ярдәм итә. Тапшыруны авыл хуҗалыгыннан башлыйбыз. Урта һәм өлкән буын вәкилләре хәтерлидер, 90нчы елларда Россия шикәр кытлыгы белән очраша. Хәзер бездә ул кирәгеннән күп. Россия буенча да шикәр комы запаслары 1 миллион тоннадан артык. Быел һава торышы уңай торды һәм шикәр чигендере ишелеп уңды 2,5 миллион тонна. Татарстандагы 3 шикәр заводы чималны эшкәртеп тә кабул итеп тә өлгерә алмый. Җитештерү бәясе 19 сумда 50 тиен торганда алар зыянга эшли. Бу Татарстан өчен генә түгел, бөтен Россиягә кагыла торган проблема. Россия хөкүмәте әлеге хәл итүнең бер генә юлын күрә. Шикәр чигендере мәйданнарын киметү. Җир кешеләре, җитештерүчеләр, бу өлкә өчен җаваплы кешеләр һәм белгечләр әлеге мәсьәләне ничек күрә? Буа шикәр заводы. Тау-тау шикәр чигендере өелеп ята. 5 районнан 400 мең тонна кабул иткәннәр. Заводның татлы тамырны җыю мәйданында бер буш урыны да юк. Шуңа да әлегә бер хуҗалыктан да чигендер кабул итмиләр. Техниклар кире борылып китә, капкалар ябык. На 5 дней мы приостановили. 5 көнгә чигендер кабул итүне туктатып тордык. Кагат кырытылды. Көн сайын 6000 тонна җитештерү белән барганда бу мәйданны бушатырбыз дип уйлыйм. 4 ноябрьдән хуҗалыклардан чигендер кабул итә башлыйбыз. Шунлыктан күрше Тәтеш районындагы Колос агрофирмасының чигендерләре басу уртасында кирәксез һәм яраксыз булып ята. Икенче тапкыр инде октябрьдә 5 көнгә туктадык, бигән тагын 10 көнгә туктады. Бу шәһәр заводы. Алмыйлар прием бармый бездән. Кибә көнгә башлый менә кабинет калып кирип куябыз чигендер. Көнгә 1% кибә почти. Колос агрофирмасы мөстәкыйль хуҗалык. Быел алар шикәр чигендерен 2 тапкырга күбрәк җитештергән. Узган ел 28 мең тонна булса, быел 54 мең тонна. Шуларның 31 меңен Буа заводы кабул иткән. Калган 20 меңе басуда эшеп ята, беркем кабул итми. Свекла принимается. Шикәр чигендеренең 60%-ын Акбарс холдингына караган агрофермалардан кабул итәбез. 40%-ын фермер-крестьян хуҗалыкларыннан. График буенча бөтен хуҗалыклардан да алабыз. Алар өчен аерым квота бирелгән. Быел Татарстан кырларында шикәр чигендере ишелеп уңды 2,5 миллион тонна. Россия буенча да шикәр комы запаслары 1 миллион тоннадан артык. Россия халкына бүген кулланырга 5,5 миллион тонна шикәр җитә. Аны быел 7,5 миллион күләмендә җитештерергә уйлыйлар. 15-20 елга әйләнеп кайтсак, без хәзер 5 мәртәбә чигендернең күләмен күбрәк җитештерәбез. Республикабызга һәр кешегә әгәр дә карасам 35 килограмм шикәр комы кирәк. Без шуңа караганда 2 мәртәбә ярым аны күбрәк җитештерәчәкбез. Һәм бу вазгыя шикәр бәясенә китереп сукты. Узган ел аның 1 тоннасы 30 мең сум торса, хәзер 19 мең ярым. Ягъни бәяләр 35%-ка төшкән. Былтыр бу вакытта без 38 сумга сата идек шикәрне. Килограммын. Быел сатабыз, менә соңгы сату 19 сум илетем булды. 2 мәртәбә почти ценалар юнәйде. Бәя төшү белән шикәр заводлары да зыянга эшли башлады. При себестоимость сахара на нашем заводе. Бездә шикәрнең 1 килосының үз кыйммәте бүген 22 сум тора. Минус 2 сумга зыянга эшлибез дигән сүз. Узган ел исә шикәрнең һәр килосыннан 8%-ка файда ала идек. Бүген Татарстанда 3 шикәр заводы бар. Нурлат һәм Зәйдәдә хәлавар Буада хәзер тәүлегенә 6 мең тонна чигендер эшкәртәләр. Хәзер 300 меңе инде эшкәртелгән, ләкин бу китереләчәк чигендернең әле яртысы да түгел. Шикәр ясау катлаулы эш. Заводта шикәр җитештерү менә шуннан башлана. Биредә чигендерне 3 тапкыр юалар. Иңелек биредә аның төп пычрагыннан чистарталар, ә менә шуннан соң мондагы җайланма аша ул кайнар һәм салкын су белән юыла. Һәм нәтиҗәдә менә чип-чиста чигендер.
Аннан чигендерне турыйлар, суын сыгалар. Хәзер бу заводында 600-дан артык кеше эшли. Җиһазлар иске, кайберләренә 60 елдан артык вакыт. 2 ел элек җылылык энергиясын модернизацияләгәч, чыгымнар кимәгән. Мондый вазгыять бер Татарстанда гына түгел, Россия буенча да. Бу уңайдан федераль хөкүмәт шикәр чигендере чәчүлек җирләрен киметергә тели. Бүген кемнең переработкасы бар, кемнең заводлар бар, безнең холдинг бар. Алар площадьын киметмәс дип торам. Анарга безнең алынган техника, аның бар специалистлары, аның технологиясы, ул бүтән не киметү теге жайланган механизмны бузуга китерә. Авыл хуҗалыгы министрының тагын бер тәкъдиме шикәрнең бәясе күтәрелгәнне көтеп, аны әлегә складларда саклау. Бүтән складка менә шуның кадәр шикәр, чигендер күп, ә шикәр юк диярсез. Эш шунда. Барлык җитештергән шикәр комын шундук сатуга җибәрәләр. Шуңа да биредә мәйданнар буш тора. Ә инде бәясе күтәрелгәнне көтеп, аны биредә саклыйм дисәм, биредә мәйдан җитәрлек. Буа шикәр заводының шушындый 2 зур склады бар. Тагын бер ел шикәртне экспортка чыгару заводларның хәлен җиңеләйтер иде. Экспорт буенча Россия читкә сатарга тырыша, ләкин аны бик кертмиләр, чөнки Кыргызстан, Казакстан, Әрмәнстан үз шикәр заводларын торгызды. Минемчә, дәүләт шикәр заводларына файдага эшләргә мөмкинлек бирүче бәя булдырсын иде. Һәм әлбәттә диверсификация булырга тиеш. Шикәр комын гына сатмыйча, бәлки бүтән төрле продукциялар, кондитер, павитлы һәм башка төрле продукцияларның ассортиментын арттырып, үзебездә эшкәртеп, үзебездә эш урыннарын булдыру, әлбәттә бу күп акча да таләп итә. Һәм шул ук вакытны без үзебезнең товарның үз бәясен арттыра алабыз, һәм кешеләребезне эш белән тәэмин итәргә зур этәргеч була. Безнең вакыт бар, һәр кыш көне без һәр район белән очрашып, хозяйство белән очрашып, сөйләшәчәкбез инде. Монда теге безнең яктан кимет тә арттырма дип, андый теге жесткий указание булмаячак. Һәрбер хозяйство үзенең хәленнән килеп карар инде киләсе. Уңыш күплектән хәзер шикәр заводлары бер айга озаграк эшләргә мөмкин. Узган ел декабрьдә тамамласалар, хәзер ул гыйнварга кадәр сузылырга мөмкин. Бу һәм Тәтеш районнарыннан Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Агасыр каналы. Татарстан районнарында үзара салым буенча референдумнарга старт бирелә. Программа республикада инде 6 ел эшли. Шушы вакыт эчендә төбәк халкы 1 миллиард сумнан артык акча җыя. Дәүләт шуңа 4 миллиард сум өсти һәм нәтиҗәдә авыл һәм бистәләрдә 5 миллиард сумлык эшләр башкарыла. Үзара салымның күләме һәм нәрсәгә тотыласын урыннарда халык үзе хәл итә. Кемдер 100 сум, кемдер 1000 сум түли. Ул суммага балалар мәйданчыгы төзи, юллар сала, чишмә төзекләндерә, эш барышын да үзләре күзәтеп баралар. Ни өчен әлеге программа президентка бигышый? Россиядә үз салымнан файдаланучы башка төбәкләр бармы? Хәбәрчебез Рания Абдрахманова районнарда булып, быел салым акчасына нинди эшләр башкарылганын күреп һәм халыкның фикерләрен ишетеп кайтты. Кукмара районының иң зур авыл җирлекләренең берсе Ядегәр, анда 4 сала керә. 1000-нән артык кеше яши. Иң авырткан җирләренең берсе юллар. Җыйнаулашып машина өтүдә, трактор белән тарттыруда, олы юлга резин итектән чыгуда берсе дә калмый. Тыкырыкларга керәсе булса, үзләренең машиналарын алар инде тыкырык башларында калдырып кирергә мәҗбүр булалар иде инде. Безнең бу урамда машиналар керә алмыйча, батып калып, тракторлар белән дә тарттырып алган чаклар булды инде. Хәзер тип-тигез юлдан җилдерәләр. Вакташны әле быел гына гражданнардан җыелган үзара салым акчасына җәйгәннәр. Безнең 457 мең җыелган иде. Ул безнең артып кайтканнан соң 2 миллион 286 мең булып кайтты. Үзара салым акчасына башкарылган эшнең нәтиҗәсен халык үзе кабул итә диләр биредә. Без юлларны җәйгәндә халык белән сөйләшенгән, безнең шул урамда торучы халык чыга, депутатлар килә, шулар белән карап торабыз. Лаеш районында да актив халык яши. Үзара салым программасының файдасын тиз аңлап алганнар. Күбесенчә 500 сум җыялар кешедән, иң күбе 1000 сум. Бу инде зуррак авылларда, мәсәлән, Комлыкавал авылында гына 8 меңгә якын акча җыела халыктан. Бу инде хөкүмәт бирә торган 4 сум белән исәпләсәң 4 миллион сум була. Бу безнең авылда иң югары ноктада урнашкан урам, шуңа күрә монда давление җитеп җитмидер. Пәрәү авылы таулы урында урнашкан. Җәй айларында яшелчә, җиләк-җимешкә су сибергә кирәк вакытта биектә яшәүче йортларда басым җитмәгән. Элек бездә ешрак трубалар тишеләдер, иске ялар. Шуңа күрә ешрак су бетеп торадыр. Алар тонкостенные, давлениены тота алмыйлар. Давлениены арттырсаң, насосный станцияда труба тишелә.
Шуңа монда җыелышып, авылдагы су үткәргечләрне алыштырырга булалар. Җирлектә 700-гә якын кеше яши. Үзара салымны 500 сумнан җыелышырга сөйләшкәннәр. Хәзер инде бу трубалар калын стеналы. Быел 870 метр күләмендә су трубалары салынды һәм һәр йортка шушы яңа трасса аркылы су килә башлады. 2010 елгы янгыннар район үзәгеннән ерак урнашу Питрәч районының Татар Казысы авылы җирлеге өчен үз бурычларын куйдыра. Үзара салым акчасын алар янгын сөндерү машинасы сатып алырга булган. Без моны интернеттан эзләп таптык инде, менә шундый машина кирәк дип. Җирлектә 500-гә якын кеше яши, 500 сумнан җыелышканнар. Кыры елларда янгыннар кызганычка каршы еш була диләр. Мунча терлек сарайларына зыян килә, иң якын янгын сөндерү бүлеге район үзәгендә 20 минутта гына килеп җитәрлек түгел. Техниканы үзләрендә булдыраслары килгән. Бу көндә инде электрон аукцион үткәрелде. Бу көндә контракт язылды. Менә бер ай эчендә Алла берсә кемитте аукционны шуннан пожарный машина кайтыга үметләнәбез. 2013 елда җирлеккә сафтан чыккан бер янгын сөндерү машинасы биргән булганнар. Тик ул инде эшләсә дә бик иске. Менә без ул бензин яга торган машина инде. Оласы машина безнең инде. Ул дизельный двигатель белән. Су емкасы аның 4 кублы. Үзара салымны Татарстанда 2013 елдан җыя башлыйлар. 100 сумнан башлана. Иң күп җыючылар 1000 сум тапшыра. Люди принимают решение вот там дорогу сделать, ратник отремонтировать, кладбище привести в порядок. И на референдуме они голосуют. Но в этом случае уже и объект, который был построен, будет правильно под контролем. И дальнейшая эксплуатация, она будет совсем по-другому. Үзара салым программасы әле барлыкка гына килгән елларда халык канәгатьсезлек белдерә. Акча тапшырудан баш тартучылар да була. Тик елдан ел ышаныч арта. Әйтик, беренче чорда Татарстанда халыктан 70 миллион сум җыелган булса, быел 4 тапкырга күбрәк сумма 250 миллион сум тапшырганнар. Кешеләр үзләренең территорияларын төзекләндерү өчен актив катнашалар. Алар шулай ук менә акча күләмен, нинди акча, нинди проблеманы хәл итәргә барасын битесен беләләр. Шулай эшләгән эшләрнең сыйфатын, шулай алар контрольдә тоталар. Бүген менә чыннан да шушы программа нигезендә эшләгән эшләр алар бөтенсендә үтә күренмәле. Халык бөтенсендә күрә, халык бөтенсендә белә. Барлык килешүләрне интернет аша күзәтеп бару мөмкинлеге, эшләрне бары тик тендер аша гына уздырып кына башкару, шул рәвешле республика халкы 6 елда 1 миллиард сумнан артык акча җыян. Бюджет 4 миллиард өсти. Үзара салымга дәүләттән моның кадәр сумма өстәлү очрагы Россиядә бары тик Татарстанда гына. Халык үз авылына нәрсә кирәген үзе сайлый, шунда ук нәтиҗәсен дә күрә. Мондый практика инде дөньяда да бар. Әйтик, Бразилиянең бер шәһәрендә шуңа охшаш программа башлана да, аннары соң бөтен илгә җәелә. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Әйдәгез, атнаның гаҗәп хәлләре, күренешләре белән танышыйк. Кадак вакыты. Исәнмесез. Бер-ике көнлек Путин йодрык күрсәтте. Туры мәгънәдә. Очрашуларның берсендә ил башыннан акча сорадылар велосипед юлы төзү өчен. Юл төзү кирәкле шәйдер. Тик моның бәясе генә аптырашта калдырды. 451 миллион сум. Бу санны ишеткәч, Путинның йодрыгы үзеннән үзе күтәрелде сыман. Рефлекс. Как вас зовут? Анатолий. Сумма планируемая на велодорожку получается 451 миллион. Ничего себе, тебе велодорожка. Интернетта мондый кызыкларны стоп-кадры итеп алалар да, алар үз тормышы белән яши башлый. Интернет мем диләр аларны, ишеткәнегез бардыр. Йодрык күрсәткән Путин да интернет мемга әйләнергә мөмкин дип уйлыйм. Ул очракта аны башка максатларда да кулланырга була. Кабинетларда иң олы җитәкченең фотосын элеп кую модада бездә. Бу гадәт революциягә кадәрле заманнан ук килә. Мин әйтәм, әгәр бу моданы бераз үзгәртеп, кабинетларга йодрык күрсәткән Путин портретын элеп куйсаң, бәлки дәүләт акчасына бераз экономия булыр иде. Бу атнаны Россиядә үзләре дә аңламастан яңа спорт төрен уйлап чыгардылар. Чиләбедә полиция хезмәткәрләре арасында оештырылган йөзү ярышында спортчылар эш киеменнән катнашты. Бер яктан караганда сәер. Нәрсә инде бу? Һөнәргә карата ихтирам юк сыман. Ә икенче яктан плюслары да бар икән. Беренчедән, шишенгән килеш тәнең өчен ияласы юк. Икенчедән, бер шаярусыз әйтәм, полиция хезмәткәрләре реаль тормышта кешеләрне коткарганда суга да сикерәләр. Анда инде плавки эзләп туру җае юк. Ә өченчедән, бу яңа уйлап чыгарылган спорт төре шунысы белән уңайлы. Ярыш та уза,
киім форманы да айрым юасы юк. Үзәк каналлар Америкада яшәү авыр, бар да начар дип күрсәткәндә ышанмый идем. Үзебезнең татар егете Трамп иленнән менә шушы шаян видеоны чыгаргач ышандым. Ашарларына да юк икән бахырларның. Boşmaq qərəşim şayım, həzir aşab pişirgəyim, toqmaşlı aşqıstı boy, ili qop qaynar mantıy, далеко от родного края, а домашние не смущая, про себя сказал Зульфат, ошисты килет. Видеодагы Зөлфәт атлы герой Түбән Камадан Илшат Гыйззатуллин булып чыкты. Ул Чикаго шәһәренә яшәргә күченгән, океан артында дальнобойщик булып эшли икән. Әмма бу видеодан соң аны йөк машинасыннан тартып чыгарып, Голливудка алып китмәгәйләре. Adımlarını devam etəbiz. Соңғы берничә ел içində республикада медицина өлкәсендә трансплантология бик ныгалга китте. Узган ел гына да республика клиник хастаханәсе һәм төбәкара клиник диагностик үзәге төрле органнарны күчереп утырту буенча 40тан артык операция башкарган. Татарстанда трансплантацияләүгә өстәмә квоталар булып бирелде. Киләсе елга бавыр күчереп утырту буенча да икенче үзәк эшли башлаячак. Нәтиҗәдә дәвалап булмаслык авыруларның гомерләре 10-15 елга озайтыла. Катлаулы операцияләр башкарып, яшәүгә өмет бирүчеләр, алар кемнәр? Чит кеше органнары белән яшәүчеләр нинди хисләр кичерә? Алар белән хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова аралашты. Йөрәк минем бик шуның хәтле ашалган, шуның хәтле биткән, канны кашайта алмый. Профессор миңа әйтте, йөрәгең дә бик начар ди. Клапаннарны гына алыштырып бер нәрсә эшләп булмый ди. Пересадка сердца ясыйбыз ди. Ушыртка куйдылар. 60-ка җиткәндә йөрәге бирешә аның. Башка кешенекен күчереп утыртырга дигән хәбәрдән курыкмый, шул көн тизрәк килүен көтә. Авыртудан тормышның ямен тапмый башлаган була. Октябрьнең 1нче атнасында чакыру ала, донор табылган. 4 секундны тәнләп операция ясадылар. Уянып киттем, медсестра тора каршымда. Мин нәрсә җыкладыммы соң әйтәм. Җыкы туйган, рәхәт шундый. Медсестра әйтте, сезгә бит йөрәкне алмаштырдылар ди. 6 сәгать ди. Бер нәрсәгә гаме калмаган кешене башка йөрәк аякка бастыра. 3 атна табиблар күзәтүендә булган, инде өйгә, якыннар янына. Мин яшисе килә хәер. Яшисем килә, беләсез, мин. Илшат Шаһабетдинов Татарстанда йөрәге алыштырылган 8нче кеше. Операцияләр клиник диагностик үзәгендә ясала. Бир алыштыру буенча инде 90нчы еллардан 400ләп операция булса, йөрәккә 2011 елда алындылар. Самая главная сложность. Иң кыены донор органын табу. Бөер кебек парлы орган булганда бер хәл, йөрәк, баш мие үле донорлардан гына алына. Юридик яктан да рәсмиләштерелергә тиеш. Әгәр кеше исән чакта органын алырга каршы дип мирас кагазы язып калдырмаган икән, димәк ул риза. Туганнарыннан сорарга кирәк түгел. Россиядә шундый тәртип буенча эш итәләр. Донор айлар буе булмаска мөмкин. Әгәр табыла икән, монда инде һәр минут исәптә. Пройти все тоже обследования. Донорның органы сәламәт булуын тикшерәләр. Гадәттә баш мие җәрәхәтләнеп комада булганнар донор була. Органны клиникага алып килгән арада пациент та килеп җитәргә тиеш. Аның да хәлен тикшерәбез. Ул бу операцияны кичерә аламы? Органның кешегә туры килүе дә кирәк. Яше авырлыгы, гәүдә төзелеше, кан төркеме барысы да карала. Бер бригада йөрәкне алып клиникага килгәндә, икенчеләре башка кешегә куярга әзер булып торырга тиеш. С момента забора сердца. Йөрәкне алып, аны башка кешегә куеп, кан әйләнешен торгызганчы бик аз вакыт кирәк. Йөрәк консервацияләнсә, махсус сыйыклыкларда туңдырылса да 6 сәгатьтән артык торырга ярамый. Ул чакта анда кире үзгәрешләр башлана. Йөрәк белән эшләгәндә генә түгел, бавыр күчереп утыртканда да шундый киеренке шартлар. Бу төр операцияләр республика клиник хастаханәсендә ясала. Хирург, анестезиолог, реаниматолог дистәдән артык кеше аяк өстендә. Иң авыр мизгелләрнең берсе кешедән авыру органын алып бавырсыз калган вакыт. Бу вакытта без организмга ясалма көч биреп, бавырны алмаштыру функциясын үтибез. Инде сәламәт органны урнаштырганнан соң да берничә көн бик киеренке. Реанимациядә даими күзәтү астында тотабыз. Органны күчереп утыртканда кешегә 10 литрга кадәр кан салынырга мөмкин. Икенче бер белгеч анестезиягә җаваплы, өченчесе организмның функцияләре өчен. Яңа бавырлы кешедә йөрәк, бөер белән проблемалар килеп чыкмавы бөтен команданың уртак эшенә бәйле. Бик кыен операция, бик анда күп төрле именно менә шундый нечкә хирургия
кирәгендә кан тамырларын тегәргә. Орган алыштыру дәвалап булмый торган очракларда кеше үлмәсен өчен соңгы чара. РКБда быел 8 кешегә яңа бавыр куялар. Пациентка бушлай ясала клиник өчен кыйммәтле операция. Бавыр трансплантациясе 1 миллион 800 мең сум. Орган күчереп утырту өчен клиникаларга квота бирелә. 7 квота бирелгән иде. Инде президент Рустам Нургалиевич тагын 5 квота өстәде. Безгә ел азагында хәле 12 трансплантация үткәрергә тиешбез. Без инде бу кирәкле ресурсларны алдык. Чиратта ширле орган белән 1 елдан да артык яши алмаячак пациентлар. Бүген бездә орган күчереп утыртуга чиратта 30лап кеше ел дәвамында каядыр 3тән 1 операциягә кадәр яши алмый, үлеп китә. Донорларга кытлык. Россиядә хәзер 1 миллион халыкка 4-5 донор туры килә. Бу бик аз, ихтыяҗны капларлык саннар түгел әле бу. Татарстанда тармакның мөмкинлекләрен арттыру буенча эш алып барыла. Киләсе елдан 7нче шәһәр клиник хастаханәсендә дә мондый төр операцияләр ясала башларга тиеш. Бу өстәмә 10 квота дигән сүз. Сегодняшний день Трансплантация югары дәрәҗәдә башкарыла. Техник сораулар юк. Операциядән соң хәзер 5 еллык яшәү күрсәткече 80%. 10 ел яшәүчеләр уртача 70%. Бу шактый югары нәтиҗә. Моннан тыш пациентлар актив яшәүгә кайта. Орган алыштырганнан соң әни булган пациентларыбыз да бар. Менә хәтта гермәсләрендә үзем алыштырам инде. 2 ел элек аның үзенең йөрәген алыштырганнар. Эшләү түгел, йөри дә алмаган гаилә башлыгына бу яшәүгә бердән-бер өмет булган. Йөри дә алмыйдыр, одышкасы шундый нахаяның. 2 адым ясый, уже одышкасы башланадыр я. Шуңа бик кызыгадыр кешегә шайтырып йөргәнне, дөресен әйткәндә. Ул инде барсын да белми минем бөтен переживанияларны. Алай хәлдә бетми, одышка да юк. Полноценный яшим инде хәзер. Бик зур рәхмәтле инде. Аларсыз мин булмаганда булыр идем хәзер. Һәр минутның кадерен белеп, башкача яшәргә өйрәндек ди Абзаловлар. Үзенә гомер бирүченең кем икәнен белмәсә дә, шушы мизгелләр өчен йөрәк түрендә олы рәхмәтен йөртә. Гөлназ Сафетдинова, Филүзә Хәмидуллина, Игорь Романов, Ирек Хәбибуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Күптән түгел Казанда сон шарманщик дип аталган үзенчәлекле спектакль премьерасы гөрләде. Аны танылган автор башкаручы композитор Дмитрий Бекчәнтәев куя. Ни өчен әлеге премьера бөтен шәһәрне шаулатты да һәм тыңлаган саен каз тәне чыгарды дисезме? Рольләрне анда тумыштан күрмәүче яшүсмерләр башкарды һәм һәрберсе ким дигәндә 15 музыка коралында уйный. Татарстанда гына да күз авырулары белән инвалид дип табылган 6 меңгә якын шундый кеше яши. Физик мөмкинлекләре чикле булса да, алар чемпионлыкка күтәрелә, иҗатка тартыла. Һәм инде тиздән 13 ноябрь халыкара күрмәүчеләр көне. Шул уңайдан без татар эстрадасында уңышлы чыгыш ясаган, хәтта Европада да татар җырын таныткан кояшлы кыз Альбина Абрамова да кунакта булдык. Хәбәрчебез Айгөл Бәдретдинова ул музыканы ишетергә генә түгел, аны йөрәк белән тоярга да өйрәтте. Альбина Абрамовага 22 яшь, ул тумыштан күрми, әмма бу аңа татар эстрадасының популяр җырчысы булырга комачауламый. Инде дистәләгән җыры һәм берсеннән-берсе кызыклы клиплары бар. Төрле мизгелләрдә дә, авыр чакларда да, шатлыклы вакытларда да, миңа һәр вакытта да җыр ярдәм итә. Җырга мәхәббәт 3 яшендә ук туа. Әти-әнисе сәләтен үстерә белгәнгә инде 4нче сыйныфта укыганда Альбина беренче мәртәбә сәхнәгә күтәрелә. Беренче дулкынландыргыч мизгелләр шунда булды. Үз-үземә максат куйдым. Мин киләчәктә тормышымны иҗат белән бәйләячәкмен. Бу үзенең тормышы турындагы җыр, нәни кызчыкның сукыр икәне ачыклана. Әлеге җырдагы сыман Альбинаның да күңел яралары юк түгел. Авыр мизгелләр буламы? Шатлыклы мизгелләр буламы? Һәр вакытта да аны елмая белеп кичерергә кирәк. Позитив рухта булганда гына барлык киртәләрне җиңеп чыгып була. Әтисе Иван Абрамов Альбинаның һәр адымын белә. Мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кергәч, ул аның белән Түбән Камадан Казанга күченеп килә. Җырларны да бергә сайлыйлар, клиплар да төшерәләр, җырлаганда сәхнә артында торучы да әтисе. Бер-ике тапкыр полный мунча кирип чыгасың, тирләп. Анда бит ялгыш кире кайтар булмый. Җырыңда ялгышсаң да, тутылып калсаң да, нитсәң дә, югалып калсаң да, но без бу Альбинаның алай югалып калганы юк. 22 яшендә Альбина Надежда Европы халыкара фестиваленнән дәрәҗәле исем алып кайта. Татарстанның атказанган артисты Вадим Захаров белән бергә эшли. Исәннәреңсез, хәерле көннәр.
Үзе укый, үзе иҗат итә. Альбина Абрамова һәрбер яшьтәше кебек шундый ук дәресләр, шундый ук студент тормышы, социаль челтәрләрдән да актив файдалана. Бүген махсус программалар гомумән күрмәүчеләр өчен барлык шартлар тудырылган ди. Үзенең максатларына ирешә торган студентка. 4 ел эчендә бер тапкыр да дәрескә соңга калганы булмады аның. Бүген инде магистратурада укыган кызны Россия һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева килгән көненнән бирле үз канаты астына ала. Күрмәүчеләр өчен аның махсус методикасы бар. Аның кулларын үземнең йөземә куям һәм менә минем йөзем нинди хәрәкәт ясый җырлаганда. Ул аны куллары белән сизә, ул аны аңлый, ишет сәләте бик көчле, ишетү. Ул бала бик моңлы. Казан кызы Олеся Машейко кебек үк хыял дигән хиснең никадәр көчле булуын ул исә «Голос дети» проектында чыгыш ясап күрсәтте. Я через это прошла, зато получила колоссальный опыт, стоя на такой большой сцене. Татарстанда гына Альбина һәм Олеся кебек күрмәүчеләр 6000 кеше. 1000 бөтен Россия күрмәүчеләр җәмгыятенең төбәк бүлегендә исәптә тора. Алар безнең арабызда яши һәм күбебез хыялланмаганда талантларга ия. Мәсәлән, Казанның шул күрмәүчеләр җәмгыятендә спорт юнәлешен алга сөрүче Йылдыз Гатауллина шашкы буенча Россия генә түгел, дөнья чемпионы, башкаларны да максатка ирешергә өйрәтә. Выживать надо было даже. Всякие ситуации были. Надо было быть сильным. Каждый кешегә кирәк табырга подход. Кемнедер майларга кирәк. Кемнедер әзрәк сүгәргә кирәк. Күрмәүчеләрнең иң кыйммәтле бер сыйфаты үзләре кебекләргә ярдәм итәргә ашкыну. Менә композитор Дмитрий Бекчәнтәев тә шундый максат белән Низами музыкаль ансамблен оештыра. 3 күрмәүче бала, аларның һәрберсен ким дигәндә 15 музыка коралында уйнарга өйрәтә ул. Незрячий человек многое может. Күрмәүче кеше күп нәрсәгә сәләтле. Спектакль куюдан тыш алар белем бирү функциясендә үти. Шундый күрмәүче балалар белән аралашалар, музыкаль инструментлар белән танышалар. Россия буенча интернатларга, гастрольләргә чыгабыз. Альбина Абрамова да Мәдәният институтыннан бер үк вакытта җырчы, укытучы һәм җитәкче дипломы белән чыгачак. Димәк, аның кебек күрмәүче, әмма моңга тартылучы балаларга музыканы ишетергә генә түгел, күңел күзе белән дә күрергә өйрәтүче педагог инде әзер диярлек. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Адамнар, шуның белән тамам, киләсе шимбәдә без яңа атнаның вакыйгаларына күзәтү тәкъдим итәрбез. Бүгенгә тамамлык, исән сау булыгыз.